Хәйле киш, кадерле дуслар! Сезнең экраннарда татар шоу-бизнесының яңалыкларын яктыртып барышы шоу-біз тапшыруы. Эстрадабыз йылдызлары нинди эш гамәлләр белән кайный? Аларның тормышында нинди үзгәрешләр булды? Безнең тапшыруның командасы сезнең өчен кайнар яңалыклар туплады. Ә мин, Эльвина, сезгә аларны җиткерәчәкмен. Изге сәгатьтә башлыйбыз. Жерши Гүзәлиянең Instagram челтәрен карасагыз, анда бик матур мәчеттә төшкән фотосүрәтләрне күзәтә аласыз. Бу фотолар барлыкка килү белән Жершинең поклонниклары арасында шау-шу купты. Һәр мәйештә Гүзәлия никах укыткан дип сөйли башладылар. Араларында никахны үзенең протежесе Эмил әфәнде белән укыткан дип гайбәт сатучылар да бар. Дуслар, тынычланыгыз. Бу фотолар яңа җир өчен ясалган, чөнки җирнең эчтәлеге иман һәм исламга кагылышлы. Гүзәлиянең яңа җирын тиздән ишетербез дигән өметтә калабыз. Құдай берген бәхітім сен өмірлікке деп келдің. Жоғалтасым келмес сені, біз екі біз бір бітті. Сындырма қанатымны, жоғалтма үмітімні, тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні. Сындырма Күптән түгел Люция Мусина гөрләтеп сольный концертын үткәрде. Иң кызыгы, бу концертта Люцияның тормыш иптәшен Рөстәм Закировны күзәтергә мөмкин түгел иде. Рөстәм абый бу концертта бөтенләй катнашмаган, хәтта әзерлекләрдә дә булышмаган. Ни өчен дип сорыйсызмы? Люция ханым үзе моңа этәргеш булган. Минем концерт икән, димәк мин барлык эшләрендә үз өстемә алырга тиешмен дип комментарий бирде. Шын хатын-кыз бар нәрсәне дә булдыра ул. Атын да туктата, ут купкан игә дә керә, концерт та үткәрә. Ә хәзер Люцияның клибыннан өзек сезгә тәкъдим итәбез. Хәзер күп артистларга ябыгу җыны йыкты. Барысы да төрле ысуллар, диеталар белән ябыгырга тырышалар. Ә менә Илсия Бадретдинова киресенчә тазарырга тели. Тамашачылар күзәтүенчә, соңгы арада Илсия бик ябыкты. Ул 68 килодан 55 килога калган. Һәм мондый хәл тырышы җырчының күңеленә бер дә хуш килми. Илсия элекке кыяфәтен кайтарыр өчен майгылган ипи, майлы ит, гомумән калорияларга бай булган ризыклар гына ашый. Безнең команданың уйлавынча, Илсия нинди генә формада булына карамастан, тамашачылар аны яратуыннан туктамаячаклар. Алар бит аның кыяфәте өчен түгел, иҗаты өчен яраталар. Шундый булып яралганмын, туганмын шундый булып, утырмышта һәр нәрсәгә гел яшимен ышанып. Ышадан гәҗит сүзенә, телевизор әйткәнгә, менә хәл ышанып яшим президент сөйләгәнгә. Ышанам депутатларның гөлдере сөйләвенә, ышанам җитәкчеләрнең урламы яшәвенә. Ышанам, ышанам, ышанам.
Илдар Ахматов клипларының идеясын түшләрендә таба. Жершының сөйләуе буенча ул бик йокларга ярата һәм төшләрендә киноға ышаған төрле сюжетлы вакыйгалар күрә. Уянгач, өнемә килә алмыйча бераз утырам. Күргән сюжетларны булаша клипларымда кулланырга дип уйлыйм әле дип уртаклашты Илдар. Без Илдарга уңышлар телибез һәм өр-яңа кызыклы клипларын көтеп калабыз. Кышлар китә, кышлар китә, тиеп буранын карын. Нишәнче кышын ызатам, нишәу калыгандыр тагын. Кышта язда бер-бер артлы, тыралар шулай үтә. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер-бер тек. Кышта язда бер-бер артлы, тыралар шулай үтә. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер-бер тек. Дилән Нигъмәтуллина ялгыз кешеләргә бер-берсен табырга мөмкинчелек бирә. Күптән түгел Димләү Пати дип исемләнгән проект старт линиясен үтте. Бу проектның җитәкчесе безнең гүзәл җырчы Дилән Нигъмәтуллина. Ялгыз йөрәкләр бу проектта катнашып, үзләренә порта балалар. Проектның нигезендә чит илләрдән килгән speed dating форматы ята. Хатын-кызлар һәм ир-атлар өстәлдән өстәлгә күчеп, бер-берсе белән танышып, берничә минут эчендә аралашып алалар һәм яхшы нәтиҗәдә телефон номерлары белән алмашалар. Әйтеп үтәргә кирәк, Димләү Патиның беренче кичендә катнашучылар арасында Ранил Нуриевны да күрергә мөмкин иде. Җырчы егет бу хәлне комментарийларсыз калдырды. 30 яшымны тутырырга иләнәм дип сүз биргән Ранил, мөгаен нәкъ шулай үзенә пар эзлидер. Анысы билгесез. Ә без Диләнең яңа эше үссен һәм уңышлар китерсен дип телибез. Йөрәгемнең серләрен җырга үрәм, хәтта җил тынып киләрен тыңлый. Синең дә сөюте яна сизәм, шуңа йөрәк түзәккә тәп талым. Хәмдүнә апа Тимергалиева Мөнир Рахмаев белән бердәмлектә бер картлыкта бер яшьлектә дип исемләнгән җыр яздырдылар. Анда туктап калмадылар, шул җырга клип төшерделәр. Һәм нәтиҗәдә үткән елны халыкара татар җыр эстрада фестивалендә шушы җыр белән чыгыш ясадылар. Мин яшьләр белән эшләргә яратам. Мин аларны урыслар әйтмешле крышуй дип килде Хәмдүнә апа. Әйтергә кирәк, ул киләчәктә дә яш артистлар белән эшләргә планлаштыра. Бер дә картаймас, яш күңелле Хәмдүнә апаның һәм эстрадабызның энерджайзеры Мөнир Рахмаевны каршы алабыз. Жылларыңда мұңдарында бұлбалар сайратасың, сүртеугілді инді қазір кімнесің яратасың. Балиға барам әлі деп ғымыр бұйы жырлайсың, мені шол сөзлерің білен тұншылықты орлайсың. Бір қатылықта, бір ешілікті, дейін білі жырлай ғәлі. Жырламай түзі боламы, көңілінің жұн деймәлі. Суларда балықты езәдір, ялдыры дәңкәләрі. Кыш бәйрәмнәрдән башка безгә начар юллар да алып килә. Күптән түгел Гөлназ Сираева һәм Илмира Сөләйманова аварияга эләгә язганнар. Кызлар иң популяр хитлар концертына китеп барган чакта, алда барган зур йөкле машина кинәт тормозга баскан. Рульда утыручы Гөлназ бәрелмәс өчен шулай ук тормозга баса һәм машиналары 90 градуска әйләнеп баса. Куанышка, аларның артыннан барган машина туктап өлгерә.
Бу вакыйгага карамастан, җырчылар концертка вакытлыча барып җитеп, сәхнәгә чыгалар. Гөлназ белән Илмира сезгә сәламнәрен җиткерәләр һәм юлларда игътибар белән йөргә индиләр. Беләсезме, ни өчен шоубыз тапшыруын карарга кирәк? Татар эстрадасының яңалыкларыннан башка, сез бездә клипларның иң яңаларын күрә аласыз. Рәхим итегез, яңа клип. Яшлегемдә утларга минем янда бәхет бетерелде кайдан да сабый кышарга Әсем кызым бары бер үсеп җиттең күзгедәге яшлек чалымам кичерерсеңме икәне мине балам мин бит бүген япа ялгыз Шоубыз командасы сезгә репортаж тәкъдим итә. Бергәләп карыйбыз. Сәлам дуслар, без бүген сезнең белән 16-нчы татар җыры фестивалинә багышланган пресс-конференциядә. Әйдәгез, бергәләп карап узык. Күптән түгел Татмедияның очрашулар залында 16-нчы татар җыры фестивалинең матбугат конференциясе булды. Фестиваль елдагыша пирамида мәдәни күңел ачу комплексының концертлар залында 19 декабрьдә узачак. Татар эстрадасында иң масштаблы проектны оештыручы Барс Медиа инновацион эшлекле үзәге, Татар радиосы радиостанциялар челтәре һәм ТНТВ телеканалы белән берлектә тамашачылар өчен онытылмаслык грандиоз концерт әзерләй. Әйтеп узырга кирәк, быелгы фестиваль Туган як, туган җир темасына багышланган.
татар эстрадасына хас болған туған авыл, әти яны, туғандар темасы да шетте қалмаған. Фестивальнің бас режиссері Ирина Алешина сөзләре бойынша номерні қоюда артистның шәхси сыйфатлары белән бір рәттен жырның іштәлігі де зор рөл ойнай. Бір шығышны ұйыштыруда ғына дистәләгән кеше күш түгеді ел. Артистлар мұны яхшы аңлай. Шуңа да өз эшләренә җаваплы карыйлар. Ирина Алешина җырчылар белән эшләү авыр түгеллеген дә әйтеп узды. Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова сүзләре буенча татар җырында катнашу һәм алтын бар сынына ия булу зур дәрәҗә. Фестиваль яшьләргә стимул бирә, алга таба эшләр өчен ул тагын бер этәргеш. Бу җырчылар өчен дә, тамашачылар өчен дә зур бәйрәм. Фестивальне читтәбәктә яшәүче татарлар да көтә. Татар җырының киләчәге зур дип уйлыйм. Бу фестивальне үзебездә көтеп алабыз һәм әзерләнәбез. Фестивальнең сценарий авторы Айваз Садыров берничә ел рәттән татар җырының алып баручысы буларак сценарийны язырга җиңел булды ди. Илдәге кискен хәлләрне шаяру юмор аша бирдек. Тамашачым моны аңлап кабул итәр дип ышанып калабыз. Быел татар җыры фестивалленнән 3-нче мәртәбә ТМТВ телеканалы турыдан-туры трансляция алып барачак. Трансляцияны интернет аша да күзәтергә мөмкин булачак. Шунысы куанычлы, моны читтә яшәүче милләттәшләребез дә көтә. Без татар җырын бар яклап күрсәтергә әзер, дип белдерде ТМТВ телеканалының редакторы Лилия Кадырова. Конференциядә татар җырының бюджетын да әйттеләр. Ул быел да үзгәрешсез кала. Якынча 12 миллион сум. Әлбәттә, фестиваль үз-үзен акламаячак. Әмма безнең максат ул түгел. Без ел буе барган җырларның җиңүчеләрен котлыйбыз, дип белдерде Барс Медиа продюсерлык үзәгенең директоры Радик Артемьев. Фестивальнең стилисты Алина Бадырдинова сүзләре буенча, татар җырының һәр костюмы индивидуаль. Костюмнарны теккәндә фестивальнең концепциясе, артистларның теләкләре исәпкә алынды. Кыйбат булмаган костюмнарның бәясе 40 000 булса, иң кыйбатлысы 150 000. Ничек үзе пресс-конференция сиңа ошадымы? Әйе, бик эчтәлекле булды, бик күп сораулар бирелде. Бик әйбәт, бик күңелле узды, кызыклы сораулар булды. Иң кызыклы сорау нинди иде соң? Иң кызыклы сораумы? Ой, Илсияр апа Юнысовадан не дигән, конкурентларыгыз бармы? Конкурентлар әлбәттә ул бардыр инде, кемдә юк инде алар булырга тиештер инде ул, шул этәргеч биренчектер. Үз үстіңді әшілерге, юқ деп әйтсәләр дә мәсәлән, барыбер бардыр инде ул. Журналистларның эшләре шул бит инде аның, шуңа күрә журналистларга бу яктан бернинди теге начар сүзем юк. Быелгы 16-нчы татар җыры фестивалендә нинди җыр белән дәвә кыласың? Дөресен генә әйткәндә, әле мин не в курсах. 90-нчы елларда бик популяр булган җырларыбызның берсе, ул инде Салават Фатхетдинов репертуарыннан, аны Хайдар абый да башкарды, соңдыр шул, соңдыр дигән Роберт Миңнуллин сүзләренә Илгиз Закиров яткан җыр. Алмады менә әзерлекләр ничек? Әзерлекләр баралар бара инде ел башыннан. Без инде монда әйтәсем килә бәйрәмгә баргандай барабыз. Чөнки анда бөтен команда әзерли бит бу татар җырын бер генә кеше түгел. Мәсәлән, мин үземнең концертымда аның режиссеры да, стилисты да үземнең концертларыма мин Гөлхәлдән тойып чыгып басам сәхнәгә. Шуңа күрә монда инде бөтенесе ярдәм белән күмәк команда белән эшләнә. Бәйрәмгә барган кебек барабыз дисәм дә, бу җаваплылыкны кимитми, җаваплылыкты икеләтә артыра. Һәм шуңа күрә ел вакыйгасы әлеге музыкаль кичне беренчеләргә булып күрергә теләгәннәр, ләкин залга әлегә алмый калган тамашачылар
9 декабрь кичендә барысында бездәге Зәңгәр экраннары артында көтеп калабыз. Без татар җырын барлык кешеләрдә хәйр яклап Шулай ук 19 декабрь көнне радиодан туры эфир булачак. Рухи яктан әзерләребез инде, теге беренче тапкыр бит инде ул катнашу булай әзер кебек инде. Менә синең номинациядә тагын берничә кеше була бит инде артист, алар кемнәр? Шыннан да мен білмем, сұрағаным жоқ. Шыннан айтам. Әзірленесің ну? Әзірленем, ол кім болса да ең бірінші шырақта шығып залға қатынашу, хәм өзіңді жоғары дәрежеде көрсетуге керек. Ең бірінші шонсы, қалғандар бетінде ол бары бір кім болса да ол бары бір менің коллегалар болай енді сахнада бірге ішлеген қызметташылар деп айтуға болады. Аудио эфир дегеннен анда диджейлар комментарий қалдырашақлармы, яйса енді туры эфир болашақмы? Эйе, өзілерінің комментарийларын қалдырашақлар, хам шулай оқ лауреатлар есімлерін актуаль уақытта айташақлар. Бұл номинантлар арасында ең яратқан артистығыз, жыршығыз бар ма, айтыңыз әлі сіздер бұзмаса? Сір түгіл, мен қар вақыт бүтін жерде айтам, бұл информацияны менің яратқан жыршым ол Зәйнәп Фархадинова. Бұл ала бірса, ол тағын бір алтын барысына ия болашақ. Әміне өзегізді неше алтын барысыны бар? Әйтті мен, шутыннан, шутын жоғалтым, мен бұл неше әнші, 16-шысы мәнді. 16-шы болса, 16-сыда бар енді әнім енді әлі біздің Зүфәрге, екімізге дуэтлар үшін тапшырылған барыслар бар. Туған яққа қойтым әлімінә Сағындыған шиттә күлірік Қатир әлі ұяу қарты қырықтан Бала шағым шыға Мен әбетінде қарелі яңа еш артистларды дағыла қылалар. Оларға бір-екі кеңешіңіз бар ма? Еш артистларға өз үстіңді әшілеу. Мәселен, бір гүн әхит таптым деп, тоқтап қалмасқа. Шының білен бүгінге тамам. Сіз шылайық яңалықларыны біздің ВКонтакте официал түркімізді, екі Инстаграм аккаунтымызды көзет аласыз. Языларға ұнатмағыз. Сіздің білен болды мен Эльвина. Сау сәлемет еріңіз келесі үшірашуларға қадар.